Allahu akbar, Allah. Бер хәдисне ала башлаган идек. Аны, әлбәттә, алып бетереп булмады, чөнки ул бик озын. Бүген инде шушы хәдисне иншаллаһ дәвам итәрбез. Һәм дәвам итәр алдыннан әз генә аны искә төшереп китик. Бәраа бин Азиб тән китерелде. Ул әйткән иде, бер вакыт диде, без пәйгамбәребез белән ансарлардан булган бер кешенең җеназасын укыдык диде. Шуннан соң аны кабергә төшергәч, кабергә куйгач, Аллаһның илчесе кыйбла ягына карап утырды һәм дәген без дә аның янына җыелышып утырдык диде. Шуннан соң ул бер күккә, бер җиргә карады һәм шулай иттереп өч мәртәбә кабатлады. Карашын күккә күтәрде һәм җиргә карады, күккә, җиргә шулай иттереп өч мәртәбә кабатлаганнан соң ул шундый сүзләрне әйтте: Истәгыйзу биллаһи мин азабил кабр. Кабер газабыннан Аллаһка сыгыныгыз, диеп ул ике яки өч мәртәбә әйтте диде. Шуннан соң ул үзе дәген дога кылды: Аллаһумма инни аузу бика мин азабил кабри саласа. Я Раббым, мин кабер газабыннан сиңа сыгынам, диеп ул өч тапкыр шушы сүзләрне кабатлады. Ягъни дога кылды. Һәм шуннан соң ул аңлатып китте мөмин мөселманның халәте хакында һәм әйтте: әгәр дәген мөмингә әҗәле җитсә, ахирәткә күчер вакыты җитсә, ул вакытта күк йөзеннән ак битле, ак йөзле булган фәрештәләр аның янына иңәрләр, төшәрләр һәм алар белән бергә җәннәттән алып килгән кәфенлек булыр диде. Шуннан соң алар аның карашы ягында утырырлар, карашы җиткән урында утырырлар. Шуннан соң инде иң мөһим фәрештә, иң төп фәрештә ул үлем фәрештәсе дәген килеп җитәр диде. Шуннан соң үлем фәрештәсе үләргә яткан мөмин мөселман кешесенең башы янына килеп утырыр һәм дә әйтер: "Әй хәерле җан, Аллаһның гафу итүенә, мәгъфиратына һәм дә ризалыгына әйдә чык", дияр. Һәм мөмин мөселманның җаны шундый халәт белән чыгар диде. Савыт сабадан ничек иттертеп су агып төшә, менә шушындый халәттә җиңел генә, җайлы гына мөмин мөселманның җаны чыгар диде. Һәм шуннан соң шушы чыккан җанны кәфеннән, шушы җәннәттән алып килгән кәфенлеккә төрерләр һәм күк йөзендә булган һәрбер фәрештәләр аңа салават әйтерләр, ягъни шушы җанның гафу итүен Аллаһтан сорарлар. Һәм күк ишекләре дәге шушы җанга, изге җанга ачылачак һәм күк йөзендә булган һәрбер фәрештә дә теләр үзләренең яныннан шушы җанның үтеп китүен. Барысы да теләрләр, барысы дагын шуны сорарлар, диде. Һәм шуннан соң җиденче күккә хәтлек менеп җиткәч дидек, җиденче күккә килеп җиткәч, анда тукталыр, шушы җан тукталыр һәм дәген Аллаһы Тәгалә әйтер: "Минем колымның исемен Аллиин китабына языгыз", дияр. Һәм әйтеп киттек, нәрсә ул Аллиюн? Коръәндә килә: "Ва ма адрака ма Аллиюн, китабун маркум яшһадухул мукаррабун". Аллиюн ул шундый китап дип әйттеләр, тәфсир бирделәр, галимнәр аңлатма бирделәр. Иң югары, иң өске урында булган бер китаптыр ул, диделәр. Һәм башка галимнәр әйттеләр, ул җиденче кат күктә булган, Аллаһы Тәгаләнең гарше астында булган урындагы бер китаптыр, диделәр. Һәм ул китапта изге кешеләрнең кылган гамәлләре, эшләре язылган булыр һәм аларның исемнәре язылган булыр, диделәр. Ягъни җәннәткә керүче кешеләрнең, җәннәткә керүче җаннарның исемнәре язылган һәм хәерле кылган изге гамәлләре язылган китап җиденче кат күктә Аллаһы Тәгаләнең гарше астында булган китап, ул Иллиин исемле китап. Менә шушы китапка минем колымның исемен языгыз диеп Аллаһы Тәгалә әйтәчәк. Һәм аны шушы китапка язып куячаклар. Шуннан соң Аллаһы Тәгалә әйтәчәк, хәзер инде шушы колымның җанын кире җиргә кайтарыгыз, кире җиргә иңдерегез. Дөреслектә мин аларга, колларыма вәгъдә кылдым, шушы җирдән мин аларны барлыкка китерермен, шушы җиргә кире кайтарырмын, ягъни үлгәннән соң, һәм шушы җирдән яңадан аларны терелтеп чыгарырмын дип мин аларга вәгъдә иткән идем, диеп Аллаһы Тәгалә әйтер. Һәм шуннан соң ул җанны җиргә кайтарачаклар һәм аның җаны тәненә керәчәк. Кабердә яткан тәненә керәчәк һәм аны җирләп, өйләренә таралып киткән кешеләрнең аяк тавышларын шушы җан ишетәчәк. Шушы җан ишетәчәк, кемнәр килде кабергә, аны җирләргә, күмәргә, менә шушы таралып киткән, кайтып киткән кешеләрнең аяк тавышларына хәтлек ул ишетеп калыр. Шулар киткәннән соң, кешеләр киткәннән соң, аның янына ике фәрештә килер һәм дәген алар бик каты сорау алырлар. Бик каты сорау алырлар, синең динең нинди, Раббың кем синең, сезгә килгән кеше кем ул, диеп шушындый каты-каты рәвештә, дорфа халәттә сорауларны бирерләр һәм дәген аннан җавап таләп итәрләр. Һәм ул мөмин кеше, әлбәттә, әйтәчәк, миңа килгән кеше ул Мухаммад, ул Аллаһның илчесе, мин Аллаһның китабын укыдым һәм аның пәйгамбәр икәнлеген аңладым һәм иман китердем, ышандым һәм аңа иярдем, диячәк. Һәм минем динем ул ислам дине, минем Раббым ул Аллаһ диеп, бөтен сорауларга да дөрес иттертеп, тиешле дәрәҗәдә ул җавап бирәчәк. Һәм әйттек, Аллаһның аятын китердек, Юсаббитуллаһу аллазина аману бил каули сабити фил хаятид дөнья ва фил ахирah. Аллаһы Тәгалә иман китергәннәрне, иман китергәннәргә ныклык бирер дөньяда булган вакытта һәм кыямәт көнендә һәм ахирәттә. Ягъни ныклык бирер, ла илаһа иллаллаһ кәлимәсен кем әйтте, теле белән, калебе белән һәм аңа тугры булып яшәде, иманы куәтле, көчле булды, менә шуларга Аллаһы Тәгалә авыр вакытта, сынау вакытында Аллаһы Тәгалә аларга ныклык бирәчәк, аларга сабырлык, түземлек бирәчәк һәм аларга яхшы иттертеп җавап кайтару мөмкинчелеген Аллаһы Тәгалә бирәчәк, дидек. Һәм шуннан соң ул җавапларга дөрес иттертеп, сорауларга дөрес итеп җавап биргәннән соң, күктән тавыш ишетелер, минем колым дөрес сүзләрне әйтте, хак сүзләрне әйтте, аңа җәннәт нигъмәтләрен китерегез һәм аңа җәннәткә бер ишекне ачыгыз, бер юлны ачыгыз, дияр. Һәм ул җәннәтнең нигъмәтләрен күрәчәк, аның анда булган рәхәтлекләрне күрәчәк. Һәм инде шулай ук аның янына бер хәерле кыяфәттә, яхшы кыяфәттә бер кеше аның янында пәйда булачак, барлыкка киләчәк һәм дәген ул шушы кешедән сораячак, нинди хәерле кеше син, нинди яхшы исләр килә, нинди матур йөз кыяфәтең, кем соң, диеп ул аннан сорар, һәм ул кеше әйтер, мин синең кылган изге гамәлләрең, дияр. Мин синең кылган изге гамәлләрең, сине белгәннән бирле нинди генә изгелек хакында ишетсәң дә, син шушы изгелекне кылырга ашыга идең, гөнаһларны кылу буенча һәр вакытта да кичектереп килә идең, шул сәбәптән Аллаһы Тәгаләнең сиңа рәхмәте тиде. Менә хәзер кара, дияр, менә бу синең җәннәттәге урының булачак, дип инде ул аңа җәннәт урынын күрсәтәчәк. Һәм шулай күрсәтәчәк җәһәннәмдәге урынын да. Әйттек, һәрбер кешенең ике урыны бар. Бер урыны җәннәттә, икенче урыны ул җәһәннәмдә. Һәм менә шушы җәһәннәмдәге урыныңа да кара, шушы җәһәннәмдәге урыныңны Аллаһы Тәгалә җәннәттәге урының белән алмаштырды, дияр. Менә бу мөэмин мөселманның халәте, ул җәннәт нигъмәтләрен күргәч, бик каты теләр кыямәт көненең тизрәк җитүен, кыямәт көне тизрәк җитеп, тизрәк җәннәткә кереп, үзенең әһелләре, үзенең гаиләләре белән, якыннары белән бергә булуны, андагы нигъмәтләргә чумарга бик тә теләр һәм ул әйтер: Рабби аджил кыямис са'а. Әй Раббым, кыямәт көнен тизрәк җиткер, кыямәт көне тиз арада җитсен, диеп ул аны теләр. Һәм аңа әйтелер: Үскүн, ягъни ял ит, тынычлан, дип инде аңа әйтелер. Чөнки бер кешенең дә теләгенә карап кыямәт көне ул билгеләнгән вакыттан иртәрәк килмәячәк. Әлбәттә, шуңа күрә аңа әйтеләчәк: ял ит, тынычлан, дип инде ул вакытта аңа әйтеләчәк. Һәм бу инде безнең үткән дәрестә алган мөэмин мөселманның халәте булды. Һәм шуның киресе, ул да булса кәфирнең халәте хакында бүген алып китәрбез. وإن العبد الكافر إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة نزل إليه من السماء ملائكة غلاظ شداد. Әгәр дәген кәфиргә әҗәле җитсә, үлем вакыты җитсә, аның янына да күктән фәрештәләр иңәрләр, төшәрләр. Ләкин гади генә фәрештәләр булмаслар. Гыйлазун шидәт дип Аллаһ Тәгалә китерде. Аларның сыйфатларын Коръән Кәримдә. Алар бик дорфа, бик тупас, бик каты характерлы булачаклар. Судил уҗуһ, һәм йөзләре, битләре кап-караңгы булачак. Бер нурсыз фәрештәләр булачак. Мәгахумул мәсуху минән нар. Һәм алар үзләре белән бергә бик тупас тукымадан барлыкка китерелгән уттан булган кәфенлекне алып китерәчәкләр. فيجلسون منه مد البصر ثم يجيء ملك الموت حتى يجلس عند رأسه. Алар аның карашы җиткән урында утырачаклар. Шуннан соң мөһим булган, иң мөһим фәрештә, үлем фәрештәсе киләчәк. Һәм ул мөмин янына утырган шикелле, шулай ук кәфирнең дәген башы кырыена утырачак. Һәм әйтәчәк: Әйятуһан нафсул хабиса, ухруҗи иля сахатин мин Аллаһи ва гадаб. Әй хәерсез җан, Аллаһы Тәгаләнең ачуына һәм дә Аллаһы Тәгаләнең газабына әйдә чык, дияр. قال فتفرق في جسده فينتزعها كما ينتزع السفود من الصوف المبلول فتقطع معها العروق والعصاب. Һәм үлем фәрештәсе аның җанын шундый халәт белән тартып алыр. Тартып алганда кан тамырлары һәм дә нервылары да өзелеп китәр. Ягъни мөмин мөселманның җаны чыкканда, әйттек, ул савыттан агып төшкән су шикелле, су тамчысы шикелле җайлы гына агып чыгар дидек. Ләкин кәфирнең җанын алган вакытта үлем фәрештәсе каты тартып алу белән йомырып алыр, эләктереп алыр, хәтта җаны белән бергә кан тамырлары да өзелер. Җаны чыккан вакытта кәфирнең кан тамырлары өзеләчәк һәм шулай ук нервлары дагын өзеләчәк. فيلعنه كل ملك بين السماء والأرض وكل ملك في السماء. Һәм шушы халәтендә җанын биргән вакытта җир белән күк арасында булган һәм шулай ук күкләрдә булган барча барча фәрештәләр ул кешегә ләгънәт кылырлар. Ул кәфиргә ләгънәт кылырлар. وتغلق أبواب السماء وليس من أهل باب إلا وهم يدعون الله ألا تعرج روحه من قبلهم. Һәм аның өчен күк ишекләре ябылыр, күк ишекләре ачылмас. Һәм күктә булган һәрбер фәрештә дә Аллаһы Тәгаләгә, Аллаһы Тәгаләдән сорар, шушы хәерсез җан алар тирәсеннән үтеп китмәвен сорарлар. فإذا أخذها لم يدعوها في يده طرفة عين حتى يجعلوها في تلك المسوح. Һәм җаны шушындый авыртулар белән чыкканнан соң, бик авырлыклар белән чыкканнан соң, Аның җанын уттан китерелгән, уттан булган бик тупас тукымага төрәчәкләр, ягъни кәфенлеккә төрәчәкләр. Һәм ул аннан бик сасы ис белән чыгачак. فيصعدون بها فلا يمرون بها على ملأ من الملائكة إلا قالوا ما هذا الروح الخبيث. Һәм аны күккә алып менәрләр, һәм күккә менгән вакытта, күккә килеп җиткән вакытта фәрештәләр әйтәчәкләр, бу нинди хәерсез җан, дип аннан шушы җанын алып килгән фәрештәләрдән сорашаклар. فيقولون فلان بن فلان بأقبح أسمائه التي كان يسمي بها في الدنيا. Җанын алып килүче фәрештәләр фүлән кеше, фүлән кеше дип аның исемен әйтәчәкләр һәм дөньяда булган вакытта нинди ямьсез, нинди ямьсез, нинди начар, кабахәт исемнәр белән аны атадылар, менә шушындый ямьсез, кабахәт исемнәр белән дәген аны атаячаклар. Шуннан соң Уктубу китабаху фи сиджин дип Аллаһы Тәгалә әйтәчәк. Ягъни күк ишекләренә килделәр, ләкин күк ишеге әлбәттә аның өчен ачылмаячак. Һәм шуннан соң Аллаһы Тәгалә әйтәчәк: Минем колымның исемен Сиджин китабына языгыз дияр. Сиджин китабына языгыз дип әйтәчәк. Мөмин мөселман хакында әйттек, мөмин мөселманның исемен язачаклар Аллиюн исемле күктә булган китапка, ләкин кәферләрнең исемнәрен язачаклар башка китапка һәм ул китапның исеме Сиджин диеп атала. Нәрсә соң ул, нинди китап соң ул дигән вакытта аңлатма бирделәр галимнәр. Ул Әсфәлүл арды сәбиа. Ул җиде кат җирнең астында булган китап диделәр. Ягъни Аллаһы Тәгалә күкләрне җиде кат барлыкка китергән шикелле, җир шарында Аллаһы Тәгалә җиде кат иттертеп барлыкка китерде. Менә шушы җиде кат җирнең астында, ягъни иң түбән урында булган бер китап ул Сиджин китабы диделәр. Һәм Аллаһы Тәгалә әйткән иде: "Сумма рададнаху асфала сафилин." Ягъни кешене барлыкка китерү хакында Аллаһы Тәгалә әйтте, без аны иң хәерле, яхшы, күркәм кыяфәттә, рәвештә барлыкка китердек. Шуннан соң без аны иң түбән дәрәҗәгә төшердек. Иң түбән дәрәҗәнең дә түбәненә төшердек диеп Аллаһы Тәгалә шушы кәферләр хакында әйтте. Һәм кайсы сүздән барлыкка килдек, килде ул сүз дигән вакытта сиджин, араб телендә бар сиджин дигән сүз, ул да булса сиджин ул төрмә дип тәрҗемә кылына. Сиджин төрмә. Менә шушы китап ул инде мөминнәрнең төрмәсе шикелле булачак. Ла юзаду фихи ахадун ва ла юнкас. Менә шушы китапка язачаклар кәферләрнең исемнәрен һәм аларның кылган начар гамәлләрен, гөнаһларын язачаклар. Һәм шушы китапка бер кешене дәген арттырмаячаклар, шушы китапка тиешле булмаган бер кешене дә язмаячаклар һәм шушы китаптан булган, шушы китапта язылган бер генә кешене дәген сызмаячаклар. Ул тиешле кешеләрнең исемнәре языла торган шушындый китап дип аны галимнәр аңлаттылар. ثم يقال أعيد عبدي إلى الأرض فإني وعدتهم أني منها خلقتهم وفيها أعيدهم ومنها أخرجهم تارة أخرى. Шуннан соң колымның исемен шушы Сиджин китабына языгыз дигәч, язып куячаклар һәм Аллаһы Тәгалә әйтәчәк, хәзер инде аны җиргә кайтарыгыз. Чөнки мин вәгъдә иттем, шушы җирдән мин аларны барлыкка китерәчәкмен, шушы җиргә кире кайтарачакмын һәм шушы җирдән яңадан мин аларны тергезеп чыгарачакмын дип мин аларга вәгъдә иттем дияр Аллаһ Тәгалә. Фатутраху рухаху фис самаи тархан хатта тaqa'a фи җасадих. Шул вакыт Аллаһ шулай дигәч, аның җанын шуны хәтлек ыргыту белән ыргытырлар күктән һәм ул үзенең тәненә кереп китәр. Кабердә яткан тәненә кереп китәр, ягъни күктән аны ташлау белән ташларлар каты иттертеп. Аллаһы Тәгалә шуны хакында Аллаһны аят иңдерде: "Ва ман юшрик биллаһи факааннама харра минас сама фатахтафуху ат-тайру ау тахви бихи ар-риху фи маканин сахиq." Кем Аллаһы Тәгаләгә шириклек китерде, кем Аллаһы Тәгаләгә шириклек китерде, аның халәте шундый халәткә охшаган, кем күктән егылып төште. Кем күктән егылып төште һәм аны кошлар эләктереп алдылар. Яки бик көчле җир аны бик ерак җилләргә, бик ерак җирләргә очыртып алып китте. Менә аның халәте шушындый, диде. Ягъни Аллаһы Тәгалә шушы кәферләрнең мисалын китерә, аларның мисалы күктән егылып төшеп, шушы егылып төшкән вакытта кошлар эләктереп алып киткән шикелле, яки көчле җил аларны ерак җиргә очыртып алып киткән шикелле аларның халәте, кемнәр имансыз булдылар, кемнәр Аллаһка шириклек китерделәр, диде. فإنه يسمع خفق نعاله أصحابه إذا ولوا عنه. Һәм ул шулай ук аның җаны тәненә кереп китәчәк һәм аны күмергә килгән кешеләрнең кайтып киткән аяк тавышларын ул шулай ук ишетеп калачак. Һәм шулай ук аның янына да ике фәрештә киләчәк, бик каты, бик тупас халәттә аның янына киләчәкләр һәм бик көчле аннан сорау алачаклар. Кем синең Раббың, нинди синең динең һәм сезгә килгән, сиңа килгән кеше кем ул, диеп сораячаклар. Ул әйтәчәк: "Һә, һә, ла адри." Ул әйтәчәк: "Э, э", дип инде үзенчә уйлап торган шикелле шушындый уйлап торачак һәм әйтәчәк: "Белмим", диячәк. Бөтен сорауларга дагын ул шулай җавап бирәчәк. Һәм кем синең, кем сезгә җибәрелгән кеше дигәч, ул әйтәчәк: "Исемен хәтерләмим, кем ул?" диячәк. Фәрештәләр әйтәчәк: "Мухаммад." Исенә төшерәчәкләр Мухаммад дип. Һәм ул әйтәчәк: "Белмим", дип инде ул шулай ук җавап кайтарачак. Кешеләр нәрсәдер әйткәннәр ие аның хакында, мин дә шулай диеп әйттем, дип инде ул җавап кайтарачак. Шуннан соң фәрештәләр, шушы сорау алырга килгән фәрештәләр әйтәчәкләр: "Ла дарайта ва ла талаут." Белмәдең һәм укымадың. Белмәдең һәм укымадың да, дип инде аңа җавап кайтарачаклар. Белмәдең һәм белергә дә теләмәдең, һәм өйрәнергә дә теләмәдең, гыйлем дә алмадың, дип әйтәчәкләр. Фәюнади мунадин минәс самаи ан казаб. Шуннан соң күктән тавыш ишетелер, ул ялган сөйләде дигән сүзне әйтәчәкләр. Ягъни ул ялган сөйләде, дөресен әйтмәде, дөньяда булган вакытта да ул ышанмады дип әйтәчәк, әйтеләчәк. Фәафришу лаху минән нари вафтаху лаху бабан илән нар. Аңа уттан урын ясагыз дип әйтеләчәк һәм җәһәннәмнән аңа бер ишекне ачыгыз диячәкләр. Фәятихи мин харриха ва самумиха. Һәм аңа җәһәннәмнең эсселеге һәм җәһәннәм утының җилләре, ягъни эссе җилләре, самум дип атала, эссе җилләре аңа килеп торачак. Ва ядыйку алейхи кабруху хатта тахталифа фихи адлa'уh. Һәм кабере аның өчен шуны хәтлек тараер, шуны хәтлек кабер кысылыр, хәтта аның кабыргалары бер-берләре белән аралаша башлар. Бер кабырга икенче якта булган кабыргага керә башлар, бик каты кабернең кысуы булыр. Ва юмассилу лаху раджулун кабихул ваҗһу кабихус сияби мунтанур рих. Һәм аның янында бер кеше барлыкка килер, ул бик ямьсез кыяфәттә, бик ямьсез кыяфәттә булыр, һәм аның киеме дәген бик ямьсез халәттә булыр, һәм аннан бик сасы ис килер. Ул кешедән бик сасы ис киләчәк. فيقول أبشر بالذي يسؤوك هذا يومك الذي كنت توعد. Һәм ул кеше әйтер: менә бу синең өчен вәгъдә кылынган көн, дип әйтәчәк. فيقول وأنت فبشرك الله بالشر من أنت. Кем соң сон, кем соң син диеп ул шушы кешедән сораячак. Синең кыяфәтең бик ямьсез кыяфәттә, Һәм синнән ниндидер бер начарлык, ниндидер бер ямьсез нәрсәләр синең синнән сизелеп тора, диячәк. Фаякулу ана амалукал хабис. Һәм ул кеше әйтәчәк, мин синең хәерсез гамәлләрең, мин синең кылган начар гамәлләрең. فوالله ما علمت إلا كنت بطيئا في طاعة الله سريعا إلى معصية الله. Мин белгәннән бирле син шундый халәттә булдың, Аллаһка итаать итүдә һәрвакыт әкрен идең. Аллаһка буйсынуда һәрвакыт син әкрен булдың. Ә Аллаһка гөнаһ кылуда һәрвакыт бик тиз булдың. Фәҗәзакаллаһу шарран. Һәм Аллаһы Тәгалә сиңа начарлык белән кайтарды менә хәзер, дияр. Thumma yuqayyidu lahu a'ma asam abkan fi yadihi marzaба. Шуннан соң аның янына бер кешене билгеләрләр. Ул сукыр булачак, ягъни күрмәячәк, һәм чукырак саңгырау булачак, ягъни ишетмәячәк, һәм телсез булачак, тавышсыз булачак, ягъни бер нәрсә күрми, бер нәрсә ишетми һәм бер нәрсә әйтә алмый торган шушындый затны аның янына билгеләп куярлар һәм аның кулында кувалда булачак, ягъни авыр чүкеч кулында булачак. Ләү дараба биһа җәбәлән кана турабан. Әгәр ул шушы авыр чүкеч белән, үзебезчә әйтсәк кувалда, шушы кувалда белән әгәр ул тауга сукса, ул тау тузан халәтенә килер иде. Ул тау тузан халәтенә әйләнер иде. Ягъни шушындый катылык белән, шушындый сугу белән ул сугачак. Фәядрибуху дарбатан хатта ясиру биха турабан. Һәм ул аңа шуны хәтле каты сугу белән сугачак, һәм шушы кеше ул тузанга әйләнәчәк. Бер каты, бик каты сугу белән бер тапкыр суга, һәм ул тузанга әйләнәчәк. Thumma yu'iduhu Allahu kama kan. Шуннан соң Аллаһы Тәгалә аны шушы тузанны кире үз халәтенә, кеше халәтенә кайтарачак. فيضربه ضربة أخرى فيصيح صيحة يسمعه كل شيء إلا الثقلين. Шуннан соң ул аңа тагын бер тапкыр каты сугу белән сугачак һәм ул шуны хәтле кычкыру белән кычкырачак, аның тавышын җеннәрдән һәм кешеләрдән калган һәрбер җан иясе дәген ишетәчәк. ثم يفتح له باب من النار ويمهد من فراش النار فيقول ربي لا تقوم الساعة. Шуннан соң аның өчен җәһәннәмнән бер ишек ачылачак һәм җәһәннәмнән уттан булган аңа түшәк әзерләнәчәк һәм ул әйтәчәк: Рабби ла тaqумус саа. Я Раббым, кыямәт көне җитмәсен, дип ул әйтәчәк. Я Раббым, кыямәт көне җитмәсен, дип әйтәчәк. Мөмин кеше кабердә ятканда киресенчә әйтәчәк: Я Раббым, кыямәт көне тизрәк җитсен, тизрәк җитсен, тизрәк үземнең нигъмәтләремә кереп кушылыйм, дип әйтәчәк. Ә кәфер кеше әйтәчәк: Я Раббым, бер кайчан да кыямәт көне килмәсен, дип әйтәчәк. Чөнки күреп тора, җәһәннәмнән бер ишек ачтылар, ул андагы булган газапларны, андагы булган утны күрә, әлбәттә ул теләми кыямәт көне җитеп, хисап кылынып, шушы утка керергә, әлбәттә ул теләми, шуңа күрә ул шушындый сүзләрне әйтәчәк. Һәм бу бик озын хадис, шуның белән тәмам булды. Бу Әбу Дауд, Хаким һәм башка-башка җыентыкларда шушы хадис китерелә. Шушы хадис китерелә һәм бу хадисләрдән әлбәттә бик күп файдалар ала алабыз. Бик күп файдалар алабыз. Әгәр дә кеше мөмин икән, әгәр дә кеше изге икән, шушы изгелегенә күрә аның белән мөгамәлә кылачаклар. Үлгән вакытында, үлем фәрештәләре килгәндә, әлбәттә аңа изге кешегә яхшы халәттә аның белән мөгамәлә кылачаклар. Әгәр кеше андый түгел икән, әлбәттә һәркемнең кылган гамәленә күрә аның белән шушындый халәттә гамәл кылыначак. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә һәрберебезгә дә шушы хадисне уйлап, фикерләп яшәүләребезне насыйп әйләсен, дөньяларыбызны төзекләндереп, Аллаһ белән элемтәбезне ныгытып, изгелеккә күбрәк омтылып, гөнаһлардан күбрәк читләшергә Аллаһы Тәгалә насыйп әйләсен һәм ике дөньяның да бәхет-сәгадәтләренә ирешүләребезне Аллаһы Тәгалә насыйп итсен. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك. الله أكبر الله.